Башка елларда соңгы кыңгырау мәктәп өчен генә түгел, гомумән район халкы өчен бәйрәмгә әйләнә иде. Мәктәптә укучы бала-чагасы булмаса да, һәркем бәйрәм күрергә килә. Яшьлеген, мәктәп елларын искә ала, быелгы чыгарылыш сыйныф укучылары мәктәп белән саубуллаша алмады дияргә була. Соңгы кыңгырау бәйрәме үзгәрәк безнең быел. Мәктәпләрдә түгел, онлайн форматта үткәрәбез. Без инде чыгарылыш кичәләрен өметләнәбез, бергәләп, җыелып, матур итеп, инде зур залларда матур итеп үткәрәбез дип. Сегодня у нас проходит последний звонок. Я очень рада этому. Я прям переполнена всеми эмоциями, потому что меня окружают самые близкие люди. Это просто не передать словами. И самое главное, мне надо сдать экзамены и поступить куда-либо. Надеюсь, бюджет. Оқуны біз дистанцион формада тікілерге мәжбүр болдық. Инде ауыр деп әйтмәсем, бүтін ауырлықта нәрсәгәдер өйрәтә. Һәм өзебезнең чыгарылыш безнең нык истәлекле булачак. Зум аша ниткәч алай авыр дип әйтмәсем, бик яхшы үзенчәлекле чыгарылыш без. Таҗлы чыгарылыш. Мөслим лицейның 11 сыйныфы үзләрен шулай атый. Коронавируска бәйле егет-кызлар соңгы 2 айда дистанцион формада укыды. Соңгы кыңгырау бәйрәме дә дистанцион формада үтте. Бүгінгі көндә мин 11 сыйныфын тәмамлыйм. Дулкынландыра, чөнки соңгы кыңгырау виртуаль форматта үтә инде. Үземнең классташларымны да күрәлмим, эмоцияларын күрәлмим. Бик зур рәхмәт әйтәсем килә укытучыларыбызга, яраткан. Алар безне күп нәрсәгә өйрәттеләр. Әниләребезгә рәхмәт әйтәсем килә. Алар булмаса, без булмасыйк. Это, конечно, прискорбно, ведь не видим людей, не видим их эмоций не так душевно, как лицо к лицу. Но и в этой ситуации есть некоторые плюсы, к примеру, продление ЕГЭ, что помогает нам подготовиться еще лучше. А насчет учителей я бы хотел им сказать очень большое спасибо. Они дали нам очень нужную информацию. Чыгарган классымның һәрбер баласы миңа үз баламдай кадерле, газиз. Барысын да мин бик яратам. Алар инде һәрберсе үзләре теләгән уку йортларына кирсеннәр иде. Белем алсыннар иде. Үзләре теләгән һөнәрне үзләштереп, шушы һөнәр ияләре булсыннар. Яраткан һөнәрен ул һәр чак кешегә бәхет китерә. Мин үземнең укучыларыма ак юллар телим. Әлеге кадрлар 2 ел элек төшерелде. Бүген 11ләрнең 9 сыйныфны тәмамлаган вакыты. 47 баланың 27се 11 сыйныфка калган. Бүген алар имтиханнарга әзерләнә. Дәүләт имтиханнарында уңышлар телик аларга. Римма Авзалова, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе.